Сәлам, дуслар! Без бүген Саба районы Туктар авылында. Моның сәбәбе бик гади. Күптәнге кечкенә генә хыялым, максатым бар иде. Авылның үткәне белән кешеләрне, үземне таныштыру, үткәннәргә кайтып килү. Әби-бабай исән вакытта аларны видеога төшерергә мөмкинлек булмады. Яшем дә башка, кечкенәрәк булгач, башкачарак уйлый идем. Бүген алар исән булмасалар да, бу видео аларга хәер-дога булып барып ирешсен. Шуның өчен бүгенге видеоның кунагы Нуртдин абый, авылның иң өлкән кешеләренең берсе. Аның белән кечкенә генә әңгәмәне карап китәргә тәкъдим итәм. Карагыз, комментарийларыгызны калдырыгыз. Рәхмәт сезгә безнең белән булганыгыз өчен. Нуртдин абый, иң беренче сорау шундый: ничә яшькә җиттең инде менә? Ничәнче яшьне тутырып киләсең? Әле күп түгел, 87-не генә. Әй, яшь икән әле. Яшь әле, яшь. Әле яшисе дә яшисе икән болай булгач. Тагы 3 ел бар әле. Авылда алайсам иң өлкән кешеләрнең берсе инде сез. Әйе, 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 әйе. Шуңа күрә менә бүген шушы видеоны төшерүнең төп максаты шул. Әзрәк үткәнгә кайтып, яшьләргә авыл тарихы турында, сезнең балачак турында кечкенә генә хатирәләрне искә төшереп, сөйләп, сөйләшеп, әңгәмә корып аласы иде. Шуңа төшерү төп максат. Нәрсә инде безнең яшь чак. Ну, мин инде 1934 елның 14 сентябрендә туганым. 14 сентябрь ул әни әйтер иде мәрхүмәм, улым, син яңа кабак җитешкәч тудың дип. Менә хәзер минем туган көн калды 14 ноябрь. Нигә алай булган ул? Паспорт бар иде. Паспорт түгел, таныклык. Таныклыгым дүрткә бөкләнгән көе, дүрт кисәк булган иде. Теләсә кайда ятып. Әйе. Югалмаган бит. Хәзер авыл латинча язылган иде. Менә хәзергечә латинча дип менә хәзер язабыз бит инде. Теләсә кайда. Шундый хәреф белә. Теге икете белә мондый шундый. Хәзер моны язганнар инде, сентябрьне ноябрь дип. Бутаганнар. Бутаганнар. Паспорт алыр вакыт җитте, хәзер армия менә бу колхозлар чорлары үтте, паспортларны бит әле безгә бирмәделәр аны яшь чагында. Мин армиядән кайткач, өйләнгәч кенә паспорт безгә бирелде. Паспорт алырга әйтсәм, паспортымны карасам, 14 ноябрь. Бала чакта менә авылда. Ой, бала чакта мин нәрсә дип кенә әйтсәм дә, әнекәем, мин 40 елны яхшы беләм, Казанга киттегеме? Әти, әни, ике малай. Энекәш тә бар бит инде минем. Бәхет эзләп. Монда начар бит инде, авыл җире начар инде. Мин 6-7 яшьтәге малай инде 40 елны. Әле укырга кермәгән. Әле бардык, Казанга барып урнаштык. Әти-әни эшкә керде. Алар эшлиләр, без түзим-сүзим урамда йөреп, трамвай артында өстерәлеп. Энекәш яшьрәк, авырта. Менә шулай иттереп үземә мин иптәшләр табып, әйбәт кенә тормыш корган вакытта сугыш чыкты. Менә Ватан сугышы. Әйе. Без Казанда. Сез Казанда яши идегез? Әйе, яши идек, полный баракта семья белән. Снимать идегезме? Ә? Снимать итеп яшәүме соң инде? Юк, юк, үзебезгә барак биргәннәр иде. Эш урыныннан. Эш урыныннан. Силикатный заводта әти белән әни кирпич заводында эшләделәр. Казанда. Казанда. Менә шуннан сугыш чыккан көннән соң ничә көн белмим, әтине алып киттеләр. Сугышка. Сугышка. Ул хәзер нитте, китте. Тот военкоматта хайран торды. Аны әни белән без эзләп таптык. Анда минем тагы бер әнинең туганы бар иде, Фаяз абый. Мәрхүм инде шунда үлде. Теге Йолдызлар йортында. Ап-ак киемнәр шулай башы ычкынадыр инде аның Фаяз абый ул. 13 елгы. Хәзер аның белән утырган вакытта сөйләшеп, әти дә керде хәзер. Әти юлның икенче ягында, казармада, теге абый икенче якта инде җүләрләр йортында. Шулай итеп утырдык та, тегенең чире килде, алып кереп киттеләр. Без әтине вакыт җитте, без әни белән кайттык, әнине алып кайттым, әнинең күзе күрми башлады, сукыр, җылап. Әйе. Шуннан соң үзебезнең йорт теге торган йортка кайтып, ни әйтеп, энекәш җылый, ул начар чирли бит. Бөтен тәненнән череп агадыр ие шундый вакыты. Ими имәдер ие. Хәзер без нәрсә инде безгә? Ничек кенә булмасын, хәзер анда яшәп булмый, монда кайтырга кирәк. Хәзер хәбәр салдык. Килделәр ат белә. Менә шушы Тимерхан абыеңны беләсеңме? Әйе, тегермәнчеме? Әйе. Әйе. Шуның әтисе бар иде, Сөләйман апый. Безнең әтиләр белә бер туган. Хәзер Сөләйман апый Иткәндә юк. Ие, Сөләйман апый килде, кайтмадык. Җае чыкмады. Әниең расчет алып бетермәдеме шунда? Әйе. Ат белә ул кире кайтып китте. Дә яңадан Бу авылдан Казанга кадәр ат белән килде. Әйе. Ә вакыт буенча күпме килә ат белән примерно? Ничә көн? Ничә көн, ничә көн килми инде, ике көн. Ике көн? Әйе, ике көн инде, 100 километр, 50 километр, суткасына 50 километр менә йөрми инде ат. Бер көн бара, бер көн кайта дигән шикелле. Хәзер безгә шушы менә хәзер дә әле Таһир апа бар бит инде менә монда. Әйе. Рушан, Рушан абыеңны беләсең инде. Рушан абыеңнар урынында Юныс, Юныс апый бар иде. Тоже әтинең абыйсы. Шул килгән безне алып кайтырга хәзер. Ат белән ул да. Ат белән. Ул атта машина юк инде, кая машина. Атка утырып без кайтырга чыктык. Ул килгәсен белдек тә инде. Төялешеп, ат белән әйтте инде Юныс апый. Балаң үлсә дә, килен, бер үк шыбыртый күрмә, кайткач без без җайларбыз, монда күмәсе булыр дип. Шулай иттереп без монда кайттык авылга. Минем туган йорт, Төп йорт. Төп йортым тегендә, Ниязның бакча башында. Әйе. Әнә хәзер Рафаэль малае Ринат торамы? Әйе, әйе, шуның каршында була инде. Шуның каршында минем туган йорт, икебезнеке дә, энекәшнеке дә, минеке дә. Әниенең туган йорты менә шушы. Хәзер безгә әйттеләр инде, давай сез монда кайтыгыз дип. Монда әби белән Әнвәр апа гына ие. Әбинең кызы. Бу төп йортта. Әйе, бу йортта бәләкәй генә йорт ие. Менә шушында кайтып без бу йортны әни исеменә күчереп, шушында без яши башладык. Менә шуннан китте инде. Сез инде әз генә шәһәр баласы булып та алгансыз, кире авылга. Ел ярым мин шәһәр баласы булып алдым. Трамвайга өстерәлеп йөргән чаклар бар инде. Артына ябышып. Кызык бит, 6-7 яшьлек самый начар вакыт безнең. Әйе, әйе. Хәзер шушында яши башладык. Менә әни, мин сүр энекәш инде бу Зыятдин да ул үзе төп исеме Зыятдин аның. Ул рәтләнде күмер ашап. Күмер генә ашап торып. Күмер генә ашады, бүтән нәрсә ашамады. Күмер ашады. Бөтен тәненнән череп акты нәрсәдер. Бик кап-кара гына, бик матур малай ие. Ярар, шулай иттереп без тормышны корап җибәрдек инде, нишлисең? Ачлык, ярый сыер бар ие, сыер асрап, үлән ашап, сугыш бетте. Менә шул без китүдән әти безнең кайтмады инде. Әтине белмибез. Хәбәр килмәдеме? Үлгән хәбәр килде. Үлгән дип язу килде. Аны военкоматтан әллә бирәләр сорасаң. Кайсы кайда җирләнгән, кайда ниткән. Ә, урыннары билгеле кая җирләнгән икән. Әй, бар инде кайсы авылдадыр, шунда Смоленский областьта. Әйе. Менә шулай иттереп, хәзер шушында яшәргә без төпләнеп яши башладык. Хәзер тормышлар нитә, мин дә эшли башладым, яшьтә укырга да кердем. 4 еллыкны монда авылда бетердем. Аннары Килдебәккә 5-6 класска мендем дә, бу итә баш, булмый башлагач, укып тамак туймый бит, эшләргә кирәк. Колхозда ат җигеп, үгез җигеп, менә шуннан без кереп киттек инде. Шушында тормыш. Ничә класс белем алдыгыз инде? Мин инде шул 5 класс белем алдым. 3 ел укыдым, Бер елны күчми калдым бишенче, шул көй ташладым я. Алтынчыга ук күчкән идем. Аңа миңа шуны сорау, менә авыл сугыш вакытында авыл ниндирәк состояниедә иде? Кая нинди состояние булсын инде моның? Хәерчелек. Өй түбәсе салам. Менә син күз алдыңа китер инде, өй түбәң кечкенә генә өй монда. Өй түбәләре салам, хайван асрарга рәт юк. Тамак туйдырырга юк, басудан черек бәрәңге җыеп, кәк язга чыктык. басуга җибәрәде. Кайда басу, бәрәңге басуы булган. Шуннан черек бәрәңге җыеп, шуны алып кайтып, шуны эшкәртеп, аннан какылар, кузгалаклар чыга башлады. Әнисләр, кычыткан. Менә безне шул кычыткан алып калды инде. Кычыткан ашап, какы ашап, басуга, тырмага чыгарыйк. Тырмага йөри башладык хәзер. Безне йөртәләр, ике пар атны капка төбенә китереп куялар да, аными? Әйе. Ике атны. Әйдә, энем, ди, Хаҗи бабай дигән бригадир иде. Әйдә, энем, менә үзем алып барып, тырмаларыңа җигешәм, күрсәтәм, дип, ике пар ат белә, ике ат белә басуда мине бер үзем калдырып кайтып китәр иде. Менә мин ул вакытларда, бу була 48-нче, 49-нчы еллар. Ничә яшь була инде? Менә уйлап кара. 40 44 тә 10 яшьтә. 14, 15 яшь. 14, 15 яшьтә малай. Менә басудан кайтмадым. Ялан аяк. Ә эшләгәнгә хезмәт хакын бирә, ничек бирәләр Юк иде? инде ул, юк инде, юк, юк. 100 грамм әйбер бирер хезмәт хакы. Бер таяк, бер хезмәт көне эшләсәң, бик рәхмәт инде ул. Бер хезмәт көне язмадылар аны. Авылда мәчет бар, ну, электән үк бар дип сөйлиләр бит инде, бик электән. Электән бар иде мәчет. Тарихы турында менә кечкенә чакта ничек истә Мин калган? аны әнә шул сугыш, сугыштан инде Казанга киткәнче әти белән ул мәчеткә кергәнем бар. Әмма Манарасы вакытта бар иде. Бар идем, бар, бар. Манарасы вакытында да шунда менеп, элек Рамазан айларында, Корбан бәйрәмнәрендә әлбәдәк әйтәдерик. Әлбәдәк дигән нәрсә бар иде, кычкырып укый торган азан шикелле. Хәзер бер безне шуннан куарлар иде. Ул мәчет, шуннан соң мин Казаннан кайтканда, мәчет манарасы һаман исән әле. Әйе. Хәзер 47 елны Килдебәктә укыганда бәк әшәке буран чыкты да, безне төшермәделәр. Мәктәптә калдыгыз? Мәктәптә калдык та, квартирларга тараттылар. Кайда якыннарың бар, кайда дусларың бар, шуларга кереп кунарга төшмәскә дип. Ну, минем юк туганнар бар иде, шуларга кереп кундым да, иртәгесен мәктәпкә барсак, вот Туктарда мәчет манарасы ауган. Хәзер без шуны ишеттек тә, малайлар. Безгә тордык та йөгердек. Шул эштә калды. Әйе, мәчетне карарга. Урамда буе белән ятадыр әйе. Мәчет манарасы менә ана Ильяс абыеңнар белән Гиният абыеңнарның капка төбенә төшмәни, ана шул уңайга төшкән, шулай кыйгач. Юлдан үтә торган түгел әле. Шунда челпәрәмә килеп ятадыр әйе. Әле дә күз алдында. Бу 47 елны. Мәчет манарасын кискүче булмады, ул җил давылда череп ауды. Аның түбәсе беткән иде. Аннан соң инде без ул ауганнан соң да аны чистартып, эшен бетергәннән соң без малайлар шуның стенасына менеп, баскыч ясап, стенасына менеп йөрдек. Шунда әлбәдәк әйтер идек. Уже мәчетнең түбәсе юк инде, анда шушының хәтле каеннар үсте. Мәчетнең түбәсендә. Әйе, җимерелгән түбәдә, җимереге эчтә инде череге. Стенасы калын бит аның, 1 метр. Әйе, әйе. Менә шул Таштан 1 метр ясалган. калынлыкта без малай вакытта без генә рәхәтләнеп йөгереп йөри идек инде, курыкмадык. Аның өстә дә ике тәрәзәсе бар иде. Бер якта, бер якта ике тәрәзә, бәләкәйрәк тәрәзәләр. Ике ятарлы шикелле ул. Аның әнә шул нәкъ 1 метрдан артыгын җимерделәр. Кулдан. Кулдан, кул көче белән. Весь аның ташын теләсә кайда ташыдык. Атлар белән менә монда безнең бакча башында подвал да эшләдек, силос базы да эшләдек ташыннан. Аны 1 метр ташын кистеләр, теге, сүттеләр, биек дип. Әйе. Ана шуннан соң инде моны 60 елны клуб итеп эшләп Ясага, чыктылар. ясага булдылар. Җомганы менә үзем башлап җибәрдем җомганы, җомга көн вакытын, җомга укуны. Менә шуннан бирле җомга моңарчы өзелмәгән иде, менә бу елларны өзгелгәләп, тегеләй итеп, болай итеп торды. Әйе. Анда Ахун бабайлар да исән иде. Мутигулла бабайлар белән дә укыдым җомга бабайны, җомганы Кәши абзый менә теге Гафурның аталары. Без җомганы бу өзелеп торганнан соң яңадан Назыйм абый белән сөйләшеп, менә шушы Ринатның әтисе белән. Әйе, әйе, беләм. Менә шуның белән мин башлап җибәрдем ул җомганы. Без монда 12 кеше йөри йөрик, 13 кеше җомгага. Әйе. Элегрәк. Менә шуннан Назим бабай миңа әйтер аны җомга саен сөйләр ие. Менә андый мондый элеккеге закон килеп, ислам динен тыя башласалар, иң беренче мине алып китәләр, аннан минем арттан Нуртдинне алып китәләр, диде. Менә. Аннан соң менә авылда мәчет булган, кирпеч заводы, тагын менә нинди шундый без менә хәзерге вакытта булмаган нинди әйберләр бар? Менә кирпеч заводы минем белән бер яши ул. Ә. Аны 34 елны салганнар монда. Эшли башлаган ул. Менә шул 70, мин 70 ел, 70 яшьтә вакытта уже кирпеч заводын 7 көн эчендә сүтеп бетерделәр. Бер нәрсәсе калмады. Әйе. Менә шул. Кеше күп эшли идеме соң? О, кеше күп булмыйча, шушы Туктар авылының Ачынкүмегә яртысы шунда инде. Аннан читтән килеп, менә бөтенесе читтән килгән киленнәр бит. Менә бу сезнең тирәдә дә генә әнә бу. Менә бу Анналар. Аннан соң менә Софи заманында килеп калган кешеләр. София апаңнар. Менә бөтенесе анандагы элеккеге нәрсәләр бөтенесе кирпеч заводына эшкә килделәр. Вербовка белән. Әйе. Бу авыл өчен зур плюс булган инде алайса. Ой, что син? Ашату чыганагы дагы, туендыру дагы. Бөтен нәрсә ипи дә төшеп торды анда вакытлыча. Менә вакыт элегрәк ипи кысам вакытларда, карточка вакытында. Ну, вы чүтәки, авыл кешесе, авыл кешесе бит инде. Ул гөрләп торган чаклары бар, ягъни безнең бакча башында фермалар бик зур иде. Баштан да конюшни иде. Тик атлар абзары. Атларны бетерә башлагач, бер урынга җыя башлагач, аны ферма иттеләр дә, ферма салдылар. Анда хикмәт булды инде. Әле аның фундаментлары хәзер дә тора бугай. Бар. Ана минем бакча башында сукалап. Менә шуннан шул шул инде Туктар авылының нәрсә бүтән аның үзгәреше. Председательләр алышынып торды. Чит үзебезнең авылдан булмады, элегрәк булды бул, сугыштан соңрак берничә мәл. Анда да шул бер-ике кеше генә эшләп калды. Надан, укымаган. Менә наданлык харап итте инде безне. Читтән килделәр дә таладылар, читтән килделәр дә таладылар да. Менә аннан Килдебәк белән берләштереп, Мәртин, Килдебәк, Сабаш, дүрт авыл, бер колхоз булып яшәдек күп еллар. Аннан соң менә 90 елларда тоже авыр заманнарда авылда ничегрәк иде ситуация? Ой, анда бүлгәләп бетерделәр инде, менә шунда таралып бетте инде. Кирпеч заводы да шунда бетте. Ансы килеп бу яктан талады, тегесе килеп бирдән талады. Ана шул әйттереп таралып бетте ул колхозларны берәм-берәм, берәм-берәм, Мәртен бер колхоз, Туктар бер колхоз, Килдебәктәге, Сагабаштагы. Менә шулайга бүлгәли башлагач, күз алдыңа китер инде. Менә элек аннан соң хәзерге заман белән чагыштырганда әйтәм инде. Авылда хәзер дә әле халык болай да бердәм, күршене белә, авылдашны беләсең. Шәһәрдә бит инде гомумән күрше ике терәлеп торса да белмиләр. Менә соңгы вакытларда барыбер хәзер кеше кешегә йөрешми башлады. Авылдашлар ныгытып аралашмый башлады. Авылның яме китә башлады. Яме китмичә, яме дә китте, тәме дә китте. Менә кызыгы да юк. Элек бердәм иек бит инде. Менә син күз алдыгызда үзең генә әле яшең, син әле яшьрәк, атаңнар яхшы белә. Үгез суйдык, бозау суйдык, Өй салдык. Әйе, сарыклар суйдык, бәкәйләр суйдык. Общий компания йөрер иде. Әйе, акчага дип йөргән заманда Юк, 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 юк. Менә мин ярдәм итеп. Әйе. Сезгә инде барыр идем, давай, суябыз. Ярар, Мөхәммәтҗанныкын суйдык, әйдә кайтабыз Дәкарга. Дәкарьяныкын суябыз, аннан кайтабыз Котдуска. Менә шулай иттереп йөрдек. Менә нинди ач, ялангач заман булса да, кеше бердәм булган, дус булган Әле ул теге 5 центнерлы үгез түгел. Центнерда 20 килолы бозау. Менә шуның хәтле. Менә шуны суярыйк. Ә шуның белән рәхәтләнеп, кич белән мәҗлес корып, кан мәмер килеп, уен көлке ясап, менә шулай итеп утырыр яннары. Аннан соң менә яшь чакта кызлар белән йөреп йөри торган заманда дип әйтик инде, шул вакытта ничегрәк авылда клублар бар идеме, уенга җыела идегезме кая да булса? Вакытта малай күңелле, безне Хәзерге аның белән чагыштырсаң, җир белән күк арасы, энем. Менә болай гына әйтәм әле. Менә мин 53 елны шушы Кадрия апаем белән таныштым. Без су буенда бер башта уйныйбыз. Яшьрәкләр икенче башта, олыраклар өченче җирдә. Вот төшәләр дә бригадирлар, колхозның куштаннары безне куалар. Без аңа карап кайтмадык. Алардан качып, болынга хәтле йөгереп җиткәннәр кызлар белән. Барыбер уйнап, үзебез вакытны үткәрдек, качып посып булса да. Хәзер юк бит андый. Юк инде. Хәзер телефоннан чыкмыйлар инде яшьләр. Я, Менә элек телефон да юк иде, рәхәт иде. Авыл ничек үзгәрде соң менә шул ел дәвамында? Ничә инде, авыл. Элек бик, ну, авыл хуҗалыклар саны ничә иде дә хәзер белән чагыштырганда Элек күп малай идеме? күп иде. 100дән артык хуҗалык бар иде безнең, мин белгәндә генәме. Аннан соң 70кә калдык. Менә хәзер инде 70 күп юк инде ул. Ну, авыл таркалмады, берләк булдык. Аннан колхозлар таралды, колхозны тагы оештырдылар. Менә шулай итә, шулай итә. Хәзер яшьләр менә авылда калды, калганы китте, каны чыгып китте. Менә шулай. Аның нәрсә иде? Ул яшь чагында яшь инде, йөргән ул вакытта. Куган кеше дә булды, булмаганы да булды, соңгы ияләнде инде аннары. Әй, ничек тә булса, авыл ара кеше ничек тә генә Әйе. ияләшә. Яшәргә, ничек кенә булмасын Әйе, менә- эшләргә. Аннан соң инде менә эше бар аның, хәзер эшләүчесе дә юк бит. Яшьләр хәзер озын акча кирәк. Әйе. Ә безгә бит ул вакытта бер таяк ясасалар шул җитә. Эшләмәгән эш калмады. Хатын-кыз эше дип тормадык. Хатын-кызлар ярата эше дип Әйе, тормадылар. әйе, алар эшләде. Безне күрмәгән калмады. Аякта чабата булыр иде. Чабата ясарга юкәсе булмас иде. Урманга барсаң, лишник куар иде. Әйе. Менә шундый вакыт. Ә кыш көне ничек менә бала чакта аяк киемнәр, өскә кияргә киемнәр? Искеләрдән калдык тостыкны. Нитәрик. Кыш көне кияргә аяк киеме була идеме соң? Или ялан тәпи йөри идегезме укыргамы анда? Ой. Кызарып төшәр инде үкчәләр Килдебәктән укырга төшкәндә, укуга менгәндә төшкәндә. Менә әйтеп торам бит, иң салам түбә. Аннан киттеләр, ярый сава башта кабык төшерәләр, мунчала салып, участкада. Аны бирмәсләр иде. Шуннан бай арураклар, шунда лесник янында эшләгәнлекләр, урлап-урлап алып төшеп, кабык яба башладык. Аннан соң тактага күчтек, аннан соң түгелгә күчтек. Түлдән соң шиферга, тактага, шиферга. Менә шулай иттереп хәзер кулай. Менә тормыш. Моның болай гына зарланабыз инде. Бер тиенлек зарланырлык эш Бүгенге юк. көн Аллага шөкер. Ой, что син. О, Менә өйләр төзегәндә элек ничегрәк иде соң? Материалны каян ала идегез? Менә шунысы да кызык. Ой, аннан тартып, моннан йолкып. Әйтеп торам бит, аның безгә бит законы да килмәде. Менә бабаң белә, Мөхәммәтҗан бабаң белә. Ярый Мулланур абыең 68 елны чыккан указны, указ Әйе. ны безгә килеп җитте 90-да. Менә син уйлап кара менә шуны. Әйе, 68-дән 90-га кадәр. Әйе, безгә моны әйтмәгәннәр. Безнең ул нәрсәдән кем дә булса файдаланган. Безнең менә әбиеңнең тәкмилә, әбиеңнең атасы, менә апайыңның атасы, Әйе. бабаең сугышта калды. Безнең әти туры сугышта калды. Менә погибший семьяларга 30 метр бушка агач бирәселәр булган. Булган. Ә сезгә бирмәгәннәр. Әйе, менә 68-дә чыккан указны моны Мулланур абыең Табып алып чык. ишетеп, юллап, менә шуннан соң кереп киттек. Менә атаң, бабаң белән барып участкадан 30 метр агачны шунда каенны кисеп, шуннан өстерәтеп монда алып кайтып, менә Ахматнурга да бура-бура алып, менә бөтенесенә безгә дә нитеп, шуннан соң киттек. Менә бит уйлап кара син 68 белән 90. Бу бит әйтергә генә сат. 22 ел аерма. Менә хәзер Гәрәч дигән Габделфәт бар иде. Лишин, Бу инде нәрсә инде, лесникларның башлыгы инде, объездчик. Әйе. Шул күрсәтте инде аны. Шул әйтте инде аны. Нур син малай нишләп ди, 22 ел тик яттыгыз сез ди. Белмәгәч. Ди, белмәгәч. Безнең бу якта ди, ул Кардунда ана һаман да исән әле ул якта торды Кардунда. Шунда атаңнар белән шунда туктап. Шунда әйтә. Моны ди әллә кайчан бу Сәрдә яклары, Шишле яклары кисеп бетерде бит инде ди. Ә безгә һаман да әйтүче булмады менә шуны. Менә ничек кешедән халыктан көлде начальство. Бу була 61 елны. Эшләдем мин урманда, чүнниккә кереп. Гөлия апаең туганда, шунда. Менә утырып йөрибез урманга. 74 яшендә ул бабай, мулла бабай, авылныкы, Зыя Кәшип дип. Туктарның мулласы була инде. Бу Туктарның мулласы. Аталары Зыятдин булган, Зыятдин мулла булган. Зыятдинның малайлары бу. Кәшип малае. Кәшип утырып кайтам арбага икебез. Әзрәк агач ботак салабыз инде, урманнан кайтабыз. Мин әйтәм, Кәшип абзый, әйт әле, бу 9 елмы, 10 елмы төрмәдә булып, куылган кеше инде, куылган мулла. Дин өчен куылганмы соң? Әйе, дин өчен куылган мулла. Законный мулла укыган. Мин әйтәм, әйт әле, Кәши абзый, хәзер монда мин әйтәм, куркыныч нәрсә түгел, бетте бит инде, теге, алай зурламыйлар инде. Мин әйтәм, ислам дине каян килеп чыккан бу? Менә шундый сорау бирдем мин моңа. Эй, энем, диде. Ислам диненең, диде, чыккан җирен берәү дә белми аның, диде. Барсаң, барып җитә алмыйсың, дидеме? Кайтсаң, кайтып җитә алмыйсың, диде. Түк, энем, диде, өч нәрсәдән сак бул, диде. Менә. Өч нәрсәдән сак булсаң, булсаң, диде, бер вакытта тормышың ялгышмас, диде. Мин өйләнгән, 60-та өйләндем бит инде, бу 61 елны. Ну, мин әйтәм, нәрсә соң, Макаши абый, өч нәрсә. Иң беренче караклык, диде. Менә, караклык. Хәзер бөтен дөнья карак. Ил карак хәзер. Ярар, икенчесе, менә гайбәт сатма, энем, диде. Береңнең тормышын икенчегә, икенчегә өченчегә, менә нитмә, кешене күрмә. Үзеңнең тормышың белән яшә. Үз тормышың белән яшә. Менә өйләнгәнең икән, диде. Өйләнгәч, диде, семьяңны бозып, диде. Зина кылып йөрмә, диде, чит-миткә китеп, диде. Әйе. Только тормышың шул өч нәрсәдән сак булсаң, һәрвакыт алга барыр, диде. Менә. Миңа әйтмәде бит ул. Энем, син давай биш вакыт намаз тот, укы, ураза тот и хаҗ кыл дип. Менә. Менә мин әйтәм, менә Аллаһы Тәгалә бармы мин әйтәм? Бар. Бар, бар мин әйтәм. Һәрбер кешенең үз күңелендә Аллаһы Тәгалә. Әй, үз күңелең белән ышанып. Вах, менә син күңелеңә ышанырга тиеш. Менә намаз уку, менә шул инде ул. Син намаз укыган вакытта. Шуңа күрә әйтәләр дә инде. Күңел күзен күрмәсә, маңгай күзе ботак тишеге. Ботак тишеге дип. Ул намаз укыганда син һәрвакыт Аллаһы Тәгалә синең күңелеңдә булгач, менә син гел шуны гына уйлап укыйсың. Менә сиңа әйтә, вот, менә шул ул, теге күктә дә түгел, айда да түгел, кояшта да түгел дип. Менә мин күп, менә элек кеше озатулар, кабер казулар. Ну, хәзер рәхмәт, бөтенесе баралар, эшлиләр, молодцы яшьләргә, анысына битәм, сөенеп кенә ятам. Менә мин үзем дә бик күп йөрдем, бик күп мәетләрне озаттым. Юып, Назыйм бабай белә. Аны бит инде кемдер өчен дип, нәрсәдә тиеш булганга түгел, чын күңелдән барып эшләү. Миңа бит бер тиен акча кирәк түгел, мин аны акчага эшләмәдем. Хәзер бит менә акчага. Әйе, юасы булса да акчага, күрәсе булса да. Әйе. Әле ярый да авылда халык бердәм булганда җирләп юып торалар. Кирәк түгел генә дидем, менә кирәк түгел генә нәрсә. Ә менә сез Яшьрәк чакта Саба районы ниндирәк дәрәҗәдә, нинди? Саба районы нәрсә булсын? Кечкенә генә районы инде ул, ул дәвердә. Кечкенә генә. Сабага еш йөри идегезме соң? Бу Сабада инде моннан туры юлдан анда җыяу инде. Сабантуй шунда булды инде. Шул вакытларда күңелле инде ул Сабаның аның. Сабага бару, монда авылга кибеткә төшү бүген төшкән хәтле дә юк ул. Аны белмәдек тә Саба белән ике араны. Бәләкәй инде, бәләкәй Саба. Аның бит анда Саба бәләкәй булса да, аның урыннары күп ие. Анда крахмал заводы да бар ие. Тагы мясокомбинат та бар ие. Аны тагы теге нитә торган май заводы да бар ие. Юк нәрсә юк ие. Комбикормысы да бар ие. Нәрсә кирәк, пилорамы, тегермәне, барсы бар ие. Төнлә белә, ат белә, менә урманга шуннан таң атканчы өч юл барыр идек. Кар, кар өстеннән. Кыш көне. Яз көне. Менә кар катырыр иеме, урманда да батмас ие, кайсы елны. Менә ат белә турга гына. Шул теге ай яктысында. Шушының юанлыгы чыршыларны аркылы пычкы белән җыгар идек тә кардан гына тигез итеп подстанка белән алтышарын төяп кайтыр идек бүрәнә 4 метрлы. Менә шуннан да кайткач, абзарыңдамы, абзар кырыеңамы стан ясап, бу пычкы белән әйдәп әле ике кеше теләр идек. Шул такта ярып, шул тактаны Теләчегә барып сатып, күрмәгәннәр калмады инде Теләче базарын. Кышын, җәен. Гаиләне туендырыр өчен барыбер нәрсә дә булса эшләргә кирәк бит инде. Тамак туйдырырга кирәк, акча эшләргә кирәк. 50 такта төяп барыр идек. Атка. Әйе, атка, озын арба белән. Озын арбасы да булмас әле. Шәмәрдәнгә үгез җигеп бардык бит инде. Менә мин Шәмәрдәнгә бардым, сутка ярым йөреп кайтадыр идек. 20 километр, моннан 20 генә чыкмый. Юк, монда 30 ул, моннан. 25-28 километр. Менә. Үгез җигеп нәрсә алып барырбыз инде вакытта? Икмәк алып барабыз Заготзернога. Монда амбар, аста амбар, менә монда. Райхан абыеңнардан түбән. Анда фирмалар бөтенесе шундай элек. Амбар шундай, тегермән шундай, тегермәне. Задание үтәү өчен. Атлар белән генә ташып булмый. Ат белән көн барып кайтадыр идек. Егетләр бит, кызлар белән вечерга чыгасы бар. Кайтып җитә, Кайтып җитә, иртә белән өйгә кайтып шырып-шырып шурпа эчәбез дә, атлар шунда амбарда калыр иде. Үзебез кызлар янында булып, уен уйнап, аякта чабата инде уйлаган да юк аны. Шул көе төшеп, шунда арбада әзрәк йоклап алыр идек тә, аннан соң атларны җигеп, капчыклар тутырылган, кояш чыкканчы Саба урамының почмагына барып җитәр идек. Менә ат белән. Менә ике телем ипи бирер иде, кладовщик кисеп, ул вакытта моның шикелле ипиләр. Шуны урталай кисеп, әзрәк бал ягып, Саба тавын менгәч, утырыр идек тә, планга барып җиткәнче, ул ипине ашап бетерер идек. Шуның белән әйләнеп йөреп кайттык. Үгез белән дә, ат белән дә. Үгез белән менә шул сутка ярым. Атлар җитмәгән аркасында үгез белән. Әйе, әйе, атлар җитми. Атлар корчаңгы да булды. Ашка. Үгезләр дә инде мескен, шунда тәртә арасында йоклар иде, ятыр иде сузылып. Берничә дип тә булмас иде. Теге шуны искә төшердем. Без Сәид Гәрәй, Мөхәммәт Нур, мин, атаң, бабам Мөхәммәтҗан. Бергә йөрдек. Алар комбинат, атаң комбинатныкы кара үгез дигәдер иде. Пешмәгән кара үгез, моны борынында боҗралы. Безнекеләр пешкән үгезләр. Мөхәммәт Нурныкы иш суда олырак иде, атланмый ул. Без елганы чыгып җиткәнче, ул әллә кая барып җитәдер инде. Аны гел алдан йөртәдер идек. Бу Хафизныкы бәләкәй сары үгез иде. Вахит абыйның энесе бар иде. Хәзер кайтырга чыгактык. Мин күчәрлекләр, утын ташыйм колхозга. Шушындый каеннар инде юан моннан. Тәкермәчтән дә юаннары бар. Берне генә салып кайтып була атка, үгезгә дә. Шундый юан. Мондый икене саласың чанага. 2 метрлыга. Моны күчәрлек арба күчәренә юындыралар инде монда бабайларга таратам. Хәзер кайтсак, Мөхәммәт Нуралдайы, менә бу хәзер монда каен күпере дибез инде. Маллар тора бит әле. Әйе. Менә Илгизәрнең нәрсәсендә инде. Аңладым, аңладым. Әйе, шунда җылга кырыенда. Тау инанда хәйран гына тау бар. Менми чыгымчылый үгез. Йөк белә бит. Утын, каен утыны төягән. Колхозга алар кап сугучыларга кайталар. Хәзер нишләтергә? Алай итеп карадык, болай итеп карыйбыз, юк инде. Хәзер давай икенче үгезне туарып җигәм. Мин әйтәм, әйдә болай итеп карыйк әле. Үзенең йөгәненә икебезнең бияләен кыстырдык та, бияләй хәтле теге артка күрми кешене. Атаңның үгезен туарып алдык та, әй бабаңның тегене җитәкләп алып киләдек, тегенең бүкләсенә ух дип китереп төртүе булды малай, үгез менде дә китте. Хәзер кайтып килде. Көлсәк кеше җыласа җылава. Йөкне бар дип тә белмәдеме? Менеп китте. Ярар. Без дә әйбәт кенә мендек. Хәзер авыл башында кайтсак, бу елганы чыгуга тау-тау. Авылда гел менә шундый инде бу урамда. Яз көне, кыш көне. Тагы чыгымчылап ята. Тагы без кайтып җиткәнне көтте дә, Мөхәммәт Нур, мин әйтәм, бияләеңне кыстыр да, үзең башы белән төртеп кара әле. Ай, ике бияләен кыстырды да бу төшенә. Икенче ягыннан килеп, башы белән бүксәсенә төрткән, үзе тагы менеп китте. Айтып өйрәттек. Җаен тапкансыз инде. Ие. Менә шулай итеп йөргән чаклар булды инде. Авылда ул вакытта юллар ничек иде? Таш җәелгән име или Кая таш булсын әле моны ике кенә юл бит. Юк, монысы түгел. Моннан аста бер таш җәелгән иде. Юк, ансаның соңы чыкты. Монда яз көне менә тау. Гел шундый юл иде. Ат юлы. Абзар кура юк, теләсә кайда ачык, буран килә, ия, аны көрәүче юк. Менә иртә белән чыга торганнар инде хатын-кызлар көрәк күтәреп, нәрәт белә. Колхоз эшләтер хезмәт көне я. Аннан яз көне су баса дип канау казу. Анда урам. Бер бульдозер юк, трактор дигән нәрсә юк. Техника юк. Ат, ат бөтен эшкә. Әйе, яз көне бөтен бу урамда булыр инде ат тугыз җыеп. Өеп-өеп куярлар иде кеше турына шулай. Үз турын себереп теге. Чистартып. Чистартып. Аннан соң ат нәрәт бирер иде бригадир, председатель. Ат давай. Берәр ат куярга кирәк бригада саен дип. Ана шунда тиресен төяп алып китәдер идек басуга. Умакташы булып эшләдеңмени? Юк, күп эшләмәдем бит мин анда. Юкмы? Юк, 20 ел гына. Әй, әз икән әле. Әз шул. Әле яшь икәнсең, әз эшләгәнсең икәнсең, алда икән әле бөтен тормыш ала бирсә. Әйе, 75 елны кереп эшли башладым мин анда. Хәтта бу нинди умарталык инде башта теге кешеләргә аңлашылсын өчен. Бу мин туган елны, һаман да шул мин туган елны 34 елны оешкан булган. Ана тегендә сыер көтүлеге бар бит инде үзебез болын. Болында. Тегеннән планнан килеп төшкән иң иркен җир. Элек Сабан туе үткән җирме әле? Юк, аннан түбән, болайга. Менә ике кызыл ярым үтүгә. Әйе. Битмәт күле дип йөриләр яны элек. Тегермән чиге шунда хәтле менәдер ие. Менә шунда булган элек колхозның умарталыгы. Мин туган елны менә шунда оешкан да, шунда мин тугач күпме яшәгәндер анда. Шушы әнә мин әйткән өч нәрсәдән сак бул дигән мулла бабай ны кулга алганчы шул урманга алып киткән умарталарны. Әйе. Менә шунда чүнник дип әйтә инде ул, чүнник аталадыр ие. Шунда охран торып, семья, бер семья бала-чага белә. Шунда яшәгәннәр инде. Әйе, шулай итеп эшләгәннәр. Сугыш чорында да торган ул. Сугыштан соң елларда анда эшләделәр. Мин әнә шул 61 елны кереп эшләдем анда бер сезон. Әйтәм, бу миңа бармый икән дип, мин ташладым. Корттан курыкмадым инде, куркып ташлау түгел. Хезмәт хакы әз инде. Әйе. Хәзер бер вакыт ярар, бетте, 61-дә ташладым да, Колхозда эшләдем, көтү көттем. Урманда таналар, колхоз таналарын. Аннан стройкага кереп киттек. Аннан кышларын Киров ягына шабашка чыгып киттек. Акча җитмәгәч, тормыш итәргә кирәк бит. Әйе. Анда йөреп, дүртәр ай кайтмый йөри идек. Ай саен да кайтыр идек шунда бер айдан бер айга да. Җылына, кышына икешәр табып чыгып керер идек. Шуннан мине хәзер военкомат чакыртты. Сабагамы бу? Әйе, военкомат армиядән кайткан бит инде. Әйе. Армиядә өч ел йөреп кайттым бит инде. Германиядә хезмәт итеп. Шуннан 60-та өйләнгәч, хәзер 75 елны мине военкомат чакырта. 50 яшь тулмаган бит әле. Әйе. Һәм мендем. Майор Насибуллин дигән ие, шул мине чакырган кеше, яшьтәш булдык. Хәзер сорашып, сөйләшеп, ниттек тә, яшь диде, инде яшьтәш дип торып булмый инде, ди. Сиңа ди повестка бирмичә булмый, ди. Бер айга сборга барырга. Әйе. Печән дә кирәк. Печән өсте дә җиткән. Шушындый вакыт. Кышка ярга утын да кирәк. Бер агач утын да юк. Ах, мин әйтәм, Йолдыз, иптәш Насыйбуллин. Менә ди шушы бер ай срок бар әле ди, бер ай сездә китмисең китүен ди. Хәзер ярар, шулай дидем дә төшеп киттем. Төштем хәзер семьяга, шулай дидем, мин әйтәм, шулай, шулай. Хәзер участкада малайлар бар. Менеп киттем Биләсәвит белә. Участка лесничий белгән малай. Мин әйтәм, Фәрт, шулай, шулай положение. Давай. Тәфкил дигән егетне чакырып кертте дә бу. Менә Нуртдингә ди, бер ун кубометр утын акчасын түләттерә, түли. Накыт язарсың, итәрбез. Ярар. Икенче көнне атаң, бабаң итеп куйды машина белән. Мулланур абыем да барды, Гөлия дә барды. Сабабаш урманында ике машина утын әзерләдек, ике арба. Бу утынга дип инде. Утынга, утынга. Хәзер шуннан соң нишләргә? Ярар, утынны алып кайттым мин менә. Әз генә хезмәт, әз генә акча түләдем, күп түләттермәделәр. Ике трактор шушы Альбит белән Рафаил алып кайтып бирде аны. Бик яхшы утыннар ие, әйбәт кенә җирдә. Бер көн көн алып әзерләдек. Мулланур абыең да бар ие, Гөлия дә бар ие, болар минекеләр бәләкәй. Әйе. Апаең шулай дүртәү, бишәү. Ну, күтәрмәс таен итмәде, гел шундый чияннәр, каеннар, шуны үзе белән көч җиткәнчә генә өябез дә куябыз. Киселгән диләнки ул әйбәт. Моннан кайтышты, эштән кайтышты, теге малайлар алып кайтып бирде трактористлар. Хәзер бер вакыт мотоцикл аласы килә. Базада мотоцикл кайткан Минский. Әйе. Бу ничәнче елларда инде? Бу шул 75 елны. Әйе. Хәзер Минский мотоцикл юк, беткән. Хәзер шуннан чыгып килә дим Сабада. Бер вакыт Шәрипов дигән колхоз председателе безнең, Рифат Каюмович. Каян да килгән инде, тәбәнәк кенә гәүдәле, шунысын синең шикелле җыйнак кына. Мине күреп алды да, "Хо, Нуртдин абый, син бит әле ул." Әйе, мин әйтәм, "Нишләп йөрисең?" Менә мин әйтәм, мотоцикл да кирәк иде. Минуски бар дип әйткәннәре юк, мин әйтәм. Аннары мин әйтәм, менә военкоматка мендем. Военкомат, мин әйтәм, нәрсәгә сборга ала. Как раз монда Рафисның атасына менә Гыймадиев, Каша абый кеше юк, ярдәмче. Давай менә сине ди, шунда ди куям мин ди. Шушы Гөлнурларда Мөҗаһит борынында бура бурыйдырыйк. Бура бураганда Гәрәй дигән Мәртеннеке бригадир. Ул килде, Раиф абый, Габдулла өчәү барыйдык. Вот малай сине ди, Рифат Каюмович чакырта ди, амбар өенә. Кәмсәләр шикелле җир инде. Әйе. Ә, мин әйтәм, шулайдыр инде ул. Шуңардыр, дидем. Әз генә эш калган иде, мине җибәрделәр, бар мен дип. Менсәм шул, давай ди, син ди, шулай эшлисең ди. Шунда ди, мин сине алып калам ди. Сборга бармыйсың? Әйе, сборга Эшлисең була. бармыйсың, урманга умартачылыкка барасың. Ә өйгә кайттым да инде, семья белән сөйләштем, нишлисең? Печән дә кирәк, утын булды булуын. Менә шулай итеп мин калдым. Хәзер Гыймадиев кайт диде. Иртә белә җиткәнче менеп җит диде военкоматка. Бер рамбал алып, Каша абыйдан сорап, алып кайттым да икенче көнне Наилне утыртып, военкоматка бер ярты алдым. Күчтәнәч. Әйе, күчтәнәчкә Насыйбуллин белә итеп кертеп бирдем дә, бер 100 грамм башлап салдым да, калганын тыгып куйды. Эш вакытында ярамый диде. Шуннан соң бетте. Мин аска тыгып куям диде инде ул. Әйе. Шуннан чакыртучы булмады. Мин шуннан 75 елның менә шушы июль аен, июнь аенда алтылары имигән, бишләре имигән, менә июнь башыннан кердем инде. Менә шуннан 75 эшләдем, 76, ике ел бу Габдулхай белән эшләдем. Аннан тагы 77 кем белән иеп. Ә юк. Кашагай белән 3 ел эшләдем. 75, 76, 77. Ул 78 елны бер грамм укымаган, нитмәгән кие Каша абыйны пенсиягә чыгарып җибәрдем. Үзең генә калдыңмы? Әйе, 132 баш умартаны кабул итеп алдым. Габдулхай белән эшләп 2 ел, аннан Нури Әхмәт белән эшләп, аннан соң шуннан китте инде карчык белән дә эшләдем 80-81 елларда. Менә шуннан тотындым инде мин эшләргә. Старший булып 78-дән эшли башладым, 94-кә хәтле пенсиягә чыккан. Пенсиягә чыккач кына туктадың? Әйе, шуңа аннан соң умарталык та бетте. Шушы Октябрь колхозында Килдебәк, Сабабаш, Мәртен, Туктарда 5 умарталык ие. Бишесендә дә 132 баш умарта ие. Менә безгә хезмәт хакы түли. Менә минем старший ием 2 сум 42 тиен акча түләделәр миңа. Суд менә көнгә. Көнгә. Әйе. Монда ул вакытта охрана да юк, счет та юк. Уже охраннар бетте. Яңа өйләр салып Каша абый иткән ие. Ана мин яңа шамниклар салдым. Колхоз белән сөйләшеп инде, колхозныкы бит. Әйе. Балны аертабыз да. Битуннар белән һәрберебезгә ат бирде. Ат белән йөрибез. Барабыз, кайтабыз. Анда кунган кеше юк, кунсаң кунасың инде. Малны аертабыз да, ничә фәләгәндә, 3 фәләге, 4 фәләге, 5 ме. Атка тиебез дә амбарга алып кайтабыз Килдебәккә. Кладовщикка тапшырып, накладной алып, менә шулай итеп эшләдек. Иртә белән чыгып киттек, кичкә кайтып кердем инде. Менә көннәр буе шунда. Иртә белән торасың, атны барып конюшеннан аласың, алып кайтып җигәм, әйбәтләп утырып чыгып китәм. Син кая барасың, син нинди эштә йөрисең дигән кеше юк инде, билгеле. Әйе. Минем эш. Үзеңнең эшең билгеле, шуның белән йөрисең. Әйе, менә ярдәмчем бар, ярдәмче аласың инде. Менә 2 ел Габдулхай белән эшләдем. Аннан соң Нури Әхмәт белән дә эшләдем, апаем белән эшләдем 2 ел. Аннан Закарияныкын бетерделәр дә Мәртен Чүнниген. Закарияны миңа ярдәмче итеп куйдылар. Аннан да Закария белән эшләп ниттем инде. Анда минекен дә тараттылар. Бетте ул пасекалар. Менә шунда 132 баш умарта булыр инде. И сезонга күпме бал чыга иде инде примерно, хәтерләмисезме? Ну инде әнә 89 елны 22 центнер бал суырттым, 44 фләге. Менә иң күп бал елны шул булды. 22 центнер бал суырттым. Зур, теге зур фләгеләр белән 44 фләге балны итеп авызда айттым. Алар аны колхоз каядыр читкә барып сатып. Менә монда Сабада завод конторы бар иде. Завод конторага гына сдавать итә. Без аны белмәдек. Без элек бит осаты бит ул. Менә бер нәрсә кирәк, моның хәтле пычак кирәк икән, яисә халат кирәк. Колхозга мендем, складтагы юкмы? Юк. Кая бир? Боерыкмы, әллә нәрсә булады я. Язу язып бирә дә. Әйе, ну инде 10 көнлек ул. Доверенность. Доверенность бирә колхоз. Председательгә кул куйдырам да, 10 көн срок белә. Шул 10 көн эчендә мин Сабага менеп, кирәкле әйбер ала аласың. Любой складка кереп, үземә кирәкле товарны алып китә алам. Акча түләмичә. Әйе. Теге доверенностька яза да. Тик шулай бит ул. Нәрсә кирәк умарталыкка? Кәрәз кирәк монда, Халат кирәкме, чиләк кирәкме, көрәк кирәкме, менә үзеңә нәрсә кирәк. Анда хуҗалык шикелле бит инде, бөтен нәрсә бар инде. Алдым гармун кулыма, чыктым урам юлына дип. Кызлар белән таныштыр дип куштым мин гармуныма дип җырлап йөри торган идем. Әйе. 53 елны, 52 елны ничә яшьтә булам? 18 яшьтә. Авыл көтүе көттем. Менә шушы авылның көтүен. Җәй көнеме инде бу? Җәй көне көтү. Сыерын, сарыгын бергә. Постоянный көтүче. Әйе. Менә Ризван абыемның атасы берсе, берсе менә бу әле килеп утырдымы Исмәгыйль? Әйе. Шуның атасының атасы Газим абый бар, абыйсы Дамир ие. Үлде инде мәрхүм 36 елгы. Тегендә читтә. Менә шуны өчәү көттек. Җәен, менә җәй буе. Әйе. Сарыгын, сыерын. Ну, безгә бирделәр инде бер кием чабата да бирделәр, берәр пот бәрәңге дә бирделәр, он да бирделәр, май да бирделәр. Сарыгыңмы, сыерың күпме бар, итәсе. Мин түбән очка туры килдем, урта очка. Анда бүлендек өчебез. Туктар авылын өчкә бүлдек тә. Хәзер шушында Мөнир абыйның атасының иске гармуны бар. Мин шул көтү җыючы җыю хакына шул гармунны сатып алдым. Сатып алгандай алдым инде. Көтү чиратында әйбер алмадым, майлар нәрсә хак куйды инде. Менә шул бәләкәй гармун белән тотындым мин. Аннан соң инде 54 елны яңадан менә шушы Тайнак абый белән 54 елны колхозның сыер көтүен көттем. 30 сыеры бар ие. Колхозда 30 сыер гына емени? Әйе, әйе, безнең Туктар авылы бер колхоз ие, Октябрь колхозы. 30 сыеры бар ие, 15 тоннасы бар ие, 45 хайванны Зәйнәб абый белән икәү җәй буе көттек. Менә шуны көткән вакытта, менә Кадыйр абзый Габдулланың атасы мәрхүм, олы яшьтә инде ул, кирпеч чала эшлидер дигән. Шабашкада. Промкомбинат аталады ике Сабада, монда шул промкомбинат инде ул. Менә шуңа миңа эндәште, энем диде, син яшь кеше кирәк була, давай менә миңа 30 чокыр кал әле диде. 1,5 метрга төшәргә кирәк. Чокырны багана утыртырга. Көтүдән кайтам, менәм дә 4 чокыр казыйм. 30 чокырны казыдым. Чокыр башы 10 тәңкә. Менә 300 тәңкә акча чокыр казыган өчен миңа. Бу вакытта акча кадерле инде. Аннан Габдулла армиядә. Аннан багана утыртып төштем. Көтүдән кайтканда багана утырттык, прогоннар суздык. Тәбәнәк инде ул, шушылай гына аның биеклеге. Алай теге нәрсә түгел дип әйтәм инде, биек түгел. Аннан Габдулла кайтып җитте. Көз көне. Мин Габдулла кайткач, мине операциягә. Менә анда чокыр казып, менә анда үсер чыгып, моның хәтле мине военкомат чакырып алган иде, военкоматка теге врачларга менмәдем әйтеп. Военкомат ана һаман да шул военкомат чакырып алды да, военкоматның үзендә комиссия, шунда штансыз йөргәндә килеп Әмин апа дигән врач бар иде, шуның каршына килеп тә бастым, тотып та алды. Операциягә диде. Операциягә җибәрде. Операцияне кая ясадылар, Сабада? Сабада. Шүтеп кенә ясады Кутусов һич дигән врач. Менә анда 10 көн ятып төштем. Операция ясатып 54-тә әниләр көтеп торды. Ул елны 26, 16 декабрьгә хәтле көтү көттек. Кар яумады. Кар яумады. Бөтен авыл сыерларын бергә куып чыгарабыз да, менә шул вакытларда барып җыеп алып кайтабыз. Килгән кеше килә, килмәгәнне үзебез алып кайтып, әйтеп җибәрәләр инде. Менә шуннан больницада ятканда Кадыйр абзый миңа кертеп биргән 500 сум акча әнигә. Эшләгән өчен. Эшләгән өчен. Менә Маһира малаеңның зарплатасы. Зарплатасы. Мин көтү дә көткән бит инде. Әйе. Икенче көнне киттем Килдебәккә гармунга. Бер гармун бар, теле кычкыра. Киттем Сабашка, юк. Кайтышлый шул гармунны ала төштем аннары. Күпмегә алдык инде? Әллә хәтерләмим инде, юк инде ул вакытта. Шул 20 тәңкә, 30 тәңкә булгандыр ул. Әйе. Аннан соң ул гармунны әйттем дә, аннан армиягә киттем, ул гармун калды. Армиядән кайттым, Юлбаттан ук мендек гармун. Менә өч гармун булды. Аннан соң Сабага бозау саттым да, дүртенче гармунны хрумка алып төштем. Хрум телле гармун. Әйе. Аны да армиядә өйрәнеп кайткан, өйрәндем соңытын. Армиягә киткән, кайткач инде монысы. Аннан ул хромканы алып төшкәннән соң, хәзер Сабан туйга мендек. Сабагамы? Сабага. Менә бу Минсур абыеңның кодасы Рухул, менә Лилиянең биеме инде, Лилиянең мужигының атасы, кибетче. Әйе. Рухул Баян. Гармун уйный бит малай тәлия матур гына. Рухулны беләм инде. Мәтем яшьтәш куям инде, кычкыртып карыйм әле. Мин дә уйныйм бит. Әйе. Әй, уйнап җибәрдем, мәтем. Ох, бу кайда бар бу гармун? Бу миңа адресын бирде. Шәмәрдәндә икән. Бер урыс. Шәмәрдәнгә киттеңме шул гармун дип? Әйе, гармунны итеп хәзер киттем Шәмәрдәнгә. Анда бер укытучы бар ие. Зөфәр Миңһаҗев мәл ул шунда Мәртендә директор булып торды ул бер хәйран ел, бер-ике ел. Шуннан белдем мин аны. Шуңар җибәрде мине шул Рухыл. Шул Миңһаҗны тап, эзләп таптым. Загатирна кырыенда гына, әй, вокзал кырыенда гына ерак түгел. Күршесендә генә икән шул урыс, бер авыз татарча белми. Әйе. Хәзер кердек. Ә, мин дә теге әле Бупалым бит инде армиядән кайткан, ниткән. Ярар, бер ырам бала менерсең, диде. Әйтмәде, ясап, менә фәлән көн үзем хәбәр итәрмен, диде. Бер 10 көннәп үткәндерме, хәбәр килде. Шушы Әнвәр абыйның хатыны әйтте, Мәрьям апа. Бер ырам бала алып килсен, диде, әйтте, ди, умартачы икәнен белә бит. 180 сум акча алып килсен, дип әйтте, ди. Менә бер ырам бал алып барып, 180 сум акча алып барып, ул бабай янына кереп, шул Зөфәр белән гармунны алып чыктык. Ул Зөфәр баянист икән. Анда кереп парсит иттек, әйбәтләп җырлап, уйнап утырдык. Гармуннан аннан мин кайтып киттем. Гармунны кыстырып, автобус белән. Әйе. Менә шул, менә ансы бишенче гармун булды инде. Хәзер уйныйсыңмы соң, Октай абый? Юк, хәзер бик сирәк тоткан юк. Әнә ике гармун тора. Өч гармун әле. Ну, эштән җирәнмәдем инде, Аллага шөкер, эшләмәгән эшем калмады. Шулай инде, егет кешегә 70 төрле һөнәр Әйе, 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 менә боларга да шуның өчен әйтәм, эштән җирәнмәгез бер. Балтасын да чаптым, бурасын бурадым, бер үзем бурый торган идем бураларны. Әйе. Рамын да ясадым, тәрәзә пыяласы да куйдым, брус та утырттым. Бөтенесен өйрәндем, шабашкада күп йөргәнлек белән Габдулла мәрхүм бөтенесен әйтте, өйрәтеп, эшләмәсәң, йөртмәсләр ияртеп. Бик яраттылар. Әнә шул Киров ягына чыгып, тегермәндә эшләп, тегеләй итеп, болай итеп, умарталыкта эшләп, тормышны әкренләп, көйләп җиткерәсең инде. Мал-туар асрап, аны сатып, менә ул бабаң белән, Мөхәммәтҗан бабаң белән күпме үгезләрен саттык инде аның. Элек шул авылда мал инде. Әйе. Бердән-бер чыганак. Әйдә, бажай, үгез суябыз. Әйдә, сатарга менәбез. Нәрсә ите? Тана ите. Үгезне дә тана дип саттык Сабада. Белгән кеше юк. Симез, әйбәт. Бер вакыт үземә кирәк, тана бар, тана име, үгез иеме шунда. Әйбәт инде. Мендем Келәймәче хатын янына. Бу бабай ди, давай иртәгә үк апмын ди, сәгать сигезгә менеп җитәме ди. Мин кич белә, бабай, иртә белән генә менгән идем. Биләсә битем дә юк, җәяү ием. Шул сүзен генә ишеттем дә, төшеп йөгердем, тотып, торып йөгердем авылга. Төшеп кердем сезгә, мин әйтәм, бабай, давай. Килегез, әйдә. Әйбер суябыз. Иртәгә, әйе, машинасы үзенеке инде бу вакытта. Мин әйтәм, машинаңны да нит, бензиннән дә курыкма, заправка ясарым. Давай, әле аңа Сабага менәрлек кенә бар, диде. Ярар, алар килде дә машина белән, иртә белән чыгып суйдык та, шул киеп ат менеп тә киттек. Келәймәче, ә, кичтән суеп куйдым. Кичтән суеп, машинага салып куйдык, машина ишегалдында кунды. Икенче көнне иртүк менеп җиттем 8-гә. Менә шунда келәймәче хатын янында гына сатып бетердем. Тегендә дә чыгарлык булмады. Әйе. Абыеңнан, Мулланурдан үлчәү алып килдек тә, зур үлчәү, кузовта чабып торам, сатып торабыз. Саттык та бетердек минекен дә. Бер сәгать эчендә. Әйе. Менә шулай итеп йөрмәсәң булмый. Тырышканлыгы инде һаман да. Әйе. Үз көчең белән. Тырышмыйча булмый инде. Эшләргә кирәк, эштән җиренмәскә кирәк. Менә шул. Яшьләргә нинди киңәшләр? Яшьләргә, энем, нәрсә нинди киңәш әйтим инде мин? Юк барга ышана күрмәсеннәр. Менә хәзер шунысы теге мин менә хатын-кыз булсын, мужик булсын, хатын-кыз да сиңа караганда острый хәзерме? Үзен үзе тәртиптә тотсын. Тәртип булса, була. Тәүфик дигән нәрсә бар. Тәүфик белә тәртип икесе бер юлдан йөрер дигән борынгылар. Менә бер эздән. Тәүфик белә бәхет. Тәүфигың була икән, син бәхетле буласың. Бәхетең бар икән, аны ачыктан ачык инде, аны әйтәсе юк. Менә шуның өчен бер вакытта яшьләр хатын нитмичә, ой, бу чибәр әле дип култык астына кыстырып, яшә кесәгә тыгып алып кайта күрмәгез. Менә шуны. Менә малайга да әйтәм мин. Ул да тыңлап торсын. Ул нәрсә түгел. Кызым, сиңа әйтәм, киленем, син Ва, тыңла. әйе, чыпчык баласы түгел, теге яшереп кенә илтеп алып кайтырга. Менә һич тә белергә кирәк. Тормыш иткән дисәң, әнә шул мин әйткәннең өчесен берсен тотарга кирәк. Шулай итмәгәндә булмый. Менә шул киңәш яшьләргә. Түлке бәхет, тәүфиклы бул, тәүфиклы бул, юкка барга алданма, юк бар тегенди мондый белә кызышып китмә. Тәртибең әйтәм, бәхетең бар икән, тәүфигың бар икән, бәхетең була, тәртибең дә була. Шулай. Менә иң главный, аннан соң әти-әни, ата-ана, бу иң нәрсә, менә ата белә ана, менә аяк астындагы туфрак син. Оҗмах әти-әнинең аяк астында диләр. Ва, менә оҗмах ата-ананың аяк астында булганга, шуның өчен әйткән, ана белә атаның бәддогасы бер вакытта җирдә ятмый. Начарлык икән начар, яхшылык яхшы. Менә шуның өчен ата белә ананың хәер догасын алып калырга кирәк. Безнең әни мәрхүмә әйтте, улым диде, авыздан ян чыкканда гына әйтеп булмый диде. Бәхетле яшәрсез диде. Тигез яшәрсез киленем белә диде. Рәхәт яшәгез диде. Сезгә хәер дога диде. Менә 91 яшенә яшәде. Ну, әйбәт булды. Апаең да рәхмәт. Менә хәзерге тормышымда менә үрнәк, үрнәк итеп тотарлык авылда мин аны әйтәм, үзем дә мактансам да мактанырлыгым бар. Мин хәзерге көндә без әби белән бабай 61 ел яшибез инде. Субханалла. Әйе, 62-гә китте 1 апрельдә, әме? Эһ дигән сүз дә юк, мыһ дигән сүз дә юк. Өч бала үстердек Аллага шөкер тәрбияләп. Менә хәзер киленем белән малай белән торам. Ул да гел менә Алланың га шөкер нәрсә дип әйтсәм дә әз аларга. Карчыгым турыннан да, алар турыннан да. Малаем да шул хәтле Наилем. От души мин аларга менә от души шул кадәр. Менә алар мине шул хәтле күтәреп кенә йөртәләр менә, күтәреп. Аллага шөкер. Керсәм йомшак урыным, ятсам йомшак урыным, өстәл кырыена килсәң, Аллага шөкер, нәрсә ашасаң шул бар. Һич мохтаҗлыгым юк. Атна саен мунча алып кереп, юындырып, коендырып, менә әти-әнинең хәер догасын һәрвакыт алып калыгыз. Аны әнә кем әйтмешә, алдан ян чыкканда гына әйтеп булмый. Гаеп эш түгел. Әти-әни, ул әти-әни сине Тудырган, үстергән 18-20 яшькә хәтле. Нәрсәләр генә күрмәдек, нәрсәләр генә ашамадык. Әни үстерде, әтинең А хәрефен дә белмәдек. Менә күз алдыңа китер, әтисез үстек. Бетте ул әти. Мин аны әз генә хәтерлим, төштә күргән шикелле. Әйе. Ана апаең да шулай, мин дә шулай. Яхшылык кире әйләнеп кайтамы соң? Кайта, кайта. Менә шуның хәер догасында яшибез инде. Менә Аллага шөкер, менә хөкүмәтебез дә менә менә пенсия. Без бит инде ул хәлдә шул бер таякка эшләгән кешеләр. Әйе. Менә хәзер Аллага шөкер 30 икебезгә 38 мең акча алып торабыз карчык белән. Менә нәрсә дисең моңар? Зарланырдай бер нәрсә юк. Әйе, мин акчаны менә тормышымда аны без уйлаган кеше дә юк. Ана пенсияне бирә, кертеп почтальон, ана өстәлгә сала, чыгып китә, кул, бер җиргә кул куям. Аннан теге юлыныкы бар тагы 526 сум. Аңар куям, ул килсә. Бетте шул көе. Ана алып куегыз. Мин белмим, миңа өч тиен акча да кирәк түгел. Әйе. Ашарга, йокларга урын булса, әйе. Әйе, мин акча тоттым заманында. Үзем тоттым кассаны. Аңа күрә дурак сатып йөрмәдем. Мин хәзер балаларда. Менә Семья корсагыз да, нишләсәгез дә, кесәгездә кошелек бер булырга тиеш. Ул кеше саен, кесә саен кошелек булса, тоже тормыш түгел. Мин аны баштан кичкән. Менә шуны аңлагыз. Өйдә бер кесә булырга тиеш. Бер кошелек кенә. Шулай булса гына тормыш әйбәт бара, тормыш гөрли. Ну, инде кешене аны әйтеп булмый бит инде, малай. Эчен ярап булмый, теге ярып карап булмый. Кем әйтмешли. Шулай. Әйе. Һәр балакайлар тагы нәрсә? Бүтән. Бәхет телим инде барыгызга да менә. Бәхетле булыгыз. Бәхетле, тәүфиклы булыгыз. Бүтән бер сүз дә юк.